Исәнмесез, ТМВда адымнар вакыты җитте. Студиядә Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Путин әйтте, димәк булачак. Путинга җиткерделәр, димәк җирле җитәкчеләр дә беләчәк. Будем выяснять, где эти деньги. Кибеткә кергән саен бәя арткан була. Азык-төлек хакын кем контрольдә тота? Дөресрәге тотмый. Песокның бәясе бик каты күтәрелгән шикелле булды инде безгә. Мәктәпләрдә татар телен өйрәнгән бала ул телдә сөйләшми. Кем гаепле? Депутатлар укытуның нәтиҗәлелеге өчен җаваплылык мәсьәләсен күтәрде. Татар теленең укытылу эчтәлегенә һәм нәтиҗәлегенә җаваплы буйлар беркем алдында да. Татар белән башкорт арасына кемнәр шыкыр казый? Безне айыру кемгә кирәк? Каршылыкларны китереп чыгаруда федераль кулда хәрәкәт итә. Кара дару. Нигә Татарстан хуҗалыклары кара миләш үстерә башлаган? Ни өчен аны әлегә үзебезнекеләр түгел, чит төбәкләр алып бетереп бара? Бик республикада таралган культура дип әйтеп булмый. Җәмгыятьтә безне борчыган мәсьәләләр елына 2 тапкыр ил күләмендә өскә калкып чыга. Берсе Владимир Путинның халык белән туры элемтәсе, икенчесе матбугат очрашуы вакытында. Аларны образлы итеп көзгө һәм күпер дип атап булыр иде. Бер яктан карасан җәмгыятьнең көзгесе. Нәрсә борчый? Шуны сорыйлар. Коммуналь хәлләр, сәламәтлек саклау, хәтта берәр төбәктәге йортны ремонтлау өчен президентның шалтыратып әйтүенә кадәр. Икенче яктан бу халык белән җитәкчелек арасында күпер. Астагылар чын тормыш мәсьәләләрен шулай өскә җиткерә. Шушы ясылыктан карасам, быелгы матбугат көн күрешкә иң якыны булгандыр. 4 сәгать ярымда 68 сорау. Рәмзилә Гафиятуллина күпчелеккә кагылган иң мөһим 3 цитатаны сайлап алды. Пандемия кайчан бетәр? Моны берәүдә белми ди президент. Бу күмәк иммунитет һәм вакциналаштыруга бәйле. Вазгыять тотрыклы, шуңа да тулысынча чикләүләр, ягъни локдаун көтелми. Но не планируется, я вам сразу могу сказать. Нет, и необходимости такой нет. Заболеваемость достаточно высокая, но, по мнению специалистов, она вышла на полку, что называется. Если мы будем соблюдать правила и требования санитарных врачей, то никаких локдаунов нам не нужно. Рөстәм Миңнеханов җирле түрәләргә халыкны бәйрәмсез калдырмаска кушты. Много будет корпоратив, много будет разных мероприятий. Да, их надо проводить. Нельзя ограничивать людей. Лучше договориться, сделать так, чтобы и учитывать интересы наших граждан. Бу атнада ил хөкүмәте өйдә дәваланучы ковидларга бушлай дару таратыр өчен өстәмә акчалар җибәрергә ышандырды. Өстәмә бирелгән 81 миллион, ул шул федераль бюджетыннан бирелгән акчага алабыз шул ук даруларны. Кайбер төбәкләр һаман да дару юк дип зарлана. Президент аптырашта. Акчалар кайда? Будем выяснять, где эти деньги. В основном все деньги из федерального бюджета, даже не в основном, я думаю, что целиком, перечислены в регион Российской Федерации. Игътибар үзәгендә балалы гаиләләр быел аларга июнь һәм июльдә һәр бала өчен 10 мең сум биргәннәр иде. Менә тагын бер күңелле яңалык. Президент 8 яшы тулмаган һәр балага яңа ел күчтәнәче җибәрә. Семьям, где есть дети до 7 лет, всем выплатим по 5000 рублей. Вәгъдә ителгән акчалар нәниләргә инде яңа елга кадәр җибәреләчәк дип вәгъдә иттеләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Иң халыкчан сорауларның берсе азык-төлеккә бәя арту турында иде. Ни өчен сентябрьдән арткан бәяне контроль күзәтчелек органнары декабрьдә президент әйткәч кенә күрде. Президент кушуы буенча башланган тикшерү һәм бу атнада ачыкланган кызыклы фактлар турында Рания Абдрахманова. Бу декабрь башында Россиядә теркәлгән уртача бәяләр. Моңа инаныр өчен ерак барырга да кирәк түгел. Татарстанның гади бер авылын алыйк. Питрәш районының Татар Тавылы авылы. Иң кирәкле товарларга бәя артканны халык шунда ук сизгән. Бәяләр арта, бәяләр бәйрәм алдына бирәк артырып куялар, акрасы бар. Нәрсә инде көндәге әйбергә керәбез, киләбез продуктларга. Эштән чыккан саен һәр көнне шушы кибетләрне барысында урап үтәбез. Бәяләрнең артканнары да бар. Менә песокның бәясе бик каты күтәрелгән шикелле булды инде безгә. Җәйлектәләр инде ул 30 сумга төшә, инде хәзер инде менә 43-44 сум инде ул. Кибетчегә шикаят белдерүдән мәгънә дә юк, чөнки кибет хуҗалары бәяне товар китереп бирүче бәясеннән чыгып куя. Сентябрь айларыннан да инде октябрь айларыннан әзрәк шул майларга бәя күтәрелде, песокларга бәя күтәрелде. Булай поставщиклардан тора инде безгә нинди накладны белән бәя килә, үз процентыбызны куябыз дагы инде. Кибетне үзенең хуҗаның процентын югары түгел, 20% куябыз да, шуңда сатабыз. Иң арткан әйберләр булар сыйкмай. Монысы шул авылның икенче кибете. Менә әйтик, бу сыйкмай. Бер ай элек кенә 60 сум торган. Хәзер 105. Сезгә нинди бәя белән кайта булыр? Безнең нацияның 20% инде. Әле безгә авыл кибете булгач, халык алдында тагын да уңайсызрак ди кибет хуҗалары. Авылдашлар, танышлар ник арттырасыз дип сорап кына тора. Кара будай бикне күтәрелде. Ул гомер буенча дөгедән
кимерәк йөрейди инде бәясе. Ул хәл нишләптер менә дөгедән кыйбатрак булып чыга. Авыл кибетендә генә түгел, республика һәм федераль челтәрдәге кибетләрдә дә шул хәл. Бәяләр камыр кебек кабара. Халыкның ризасызлыгы президентка барып җитте. Прокурорлар шуннан соң тикшерә башлады. Сәүдә йортлары көннән-көн аларның саны артып тора. Чөнки Питрәш районында бүгенге көндә 50 меңгә якын кеше яши. Һәр авыл җирлегендә үзенең кибете, үзенең сәүдә үзәкләре бар. Аларның саны аз түгел. Шуңа күрә һәрберсен без карап чыгачакбыз. Һәрберсенең бәяләренә анализ ясаячакбыз. Без хәзер Казандагы азык-төлек продукциясе сатучы базарларның берсендә. Биредә товарларны күпләп тә саталар, берәмләп тә саталар. Бәяләр монда да арткан. Мисал өчен менә шушындый бер капчык шикәр кымы әле яз көне генә 1000 сум торса, хәзер аның бәясе 2285 сум. Димәк бәясе 1,5 тапкырга арткан. Если сравнивать по сахарному песку... Әгәр дә шикәр кымының быелгы бәясен карасак, ул 87%-ка артты. Әмма соңгы 2 ел күрсәткечләрен караганда бу сан 12%. Әлеге хәл 2019 елда шикәрнең бәясе кимү белән аңлатыла. Димәк, ул 2 елда 10 гына процентка арткан. Заготовили свеклу на 12 миллионов меньше. Россиядә 69 шикәр заводы исәпләнә. Алар быел шикәр чөгендерен 12 миллион тоннага азрак әзерләде. Шикәр комыда былтыргы белән чагыштырганда 1 миллион 600 тоннага азрак. Былтыр шул кадәр артык калган иде. Быел күпләп сатканда килосын 35 сумга җибәрдек. Былтыр 19 сумга җибәргән идек. Әмма шикәр кымы иҗтимагый әһәмияткә ия булган товарларның берсе генә. Бу исемлеккә тагын 24 продукт керә. Россия хөкүмәте карары буенча дәүләт бу товарларга бәяне көйли ала. Әмма ни өчен сентябрьдә бәя артуны янәсе беркем дә сизми? В целом по России, да? Россия буенча алганда вазгыять бөтен җирдә бер төрле түгел. Биржа товары булганнарның бәясен дөнья ихтияҗы хәл итә. Әлеге бәя бу товар җитәрлекме, уңышы күпме булган, нинди шартларда җитештерелгән? Шуңа карый. Намуссыз һәм нигезсез бәя күтәрүчеләргә аерым игътибар. Андыйлар ике төрле була ди белгечләр. Берсе доминант субъект үз дәрәҗәсеннән файдалана. Ягъни авылда бер генә кибет. Бәяне үзе ничек тели, шулай арттыра. Икенчесе картель җыены, ягъни берничә зур җитештерүче югары бәя куярга килешә. Я думаю, что... Минемчә, күрелгән чаралар кыска вакытлы чорга бәя артуны туктатып торыр. Әмма алар озак була алмый. Ул бит җитештерүчеләр эшенең бәясе. Аларның эше дөнья базарындагы бәяләрдән дә тора. Әлеге сатучы, тәэмин итүче, җитештерүче чылбырын республиканың сәнәгать министрлыгы да контрольдә тота. Согласно данным госстатистики... Әйтик, статистика мәгълүматлары буенча йомырка бәясе артканны күрәбез икән. Сәүдә үзәкләрен җыеп, ник бәяне арттырасыз дип сорыйбыз. Алар безгә товар җитештерүче шундый бәядән бирә ди. Җитештерүчеләрне җыеп, сезнең бәя ник артты дип сорыйбыз. Алар әйтә, мисал өчен тавыкка шата торган ярма бәясе артты ди. Ә бөртеклеләр ул инде биржа товары. Менә шундый эзлеклелек хөкүмәт компенсация аша йөгенләмәкче. Бу атнада ипи пешерүчеләргә компенсация түләнәчәк дигән карар чыкты. Шикәр һәм сыек майның минималь бәясен вакытлыча тәгаенләделәр. Кибетләрдә шикәрнең килосы 46, сыек майның 1 литры 110 сумнан да югарырак булырга тиеш түгел. Питрәш районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Менә бу атнада кызып фикер алышынган тагын бер тема мәктәпләрдә татар телен укыту. Бу атнада Дәүләт Советының Милли мәгариф комитетында ул мәсьәлә депутатлар арасында төрле фикерләр уятты. Әмма асылы бер иде. Татар телен өйрәнгән бала ул телдә сөйләшми. Кем гаепле? Гаилә, мөхит булмау, мәктәп, укытучының кызыксындыра алмавымы? Бу уңайдан кайбер депутатлар хәтта укытуның нәтиҗәлелеге өчен җаваплылык мәсьәләсен дә күтәрде. Ничәләр булган алдым син? 5 Каком предмету? Мөхәммәддиновларның 3 баласы да күп телдә белем бирүче адымнар мәктәбендә укый. Әни кеше татарча белми диярлек. Гаиләдә русча аралашалар. Туган телне өйрәнсеннәр дип 3 баланы да шушында биргәннәр. Старший говорит, средняя тоже сөйләшә башлады. Әле кичкенәсенә авыррак, әмма тырышабыз, бергәләп өйрәнәбез. Бу мәктәптә әти-әниләр өчен курслар да бар. Менә шунда йөрисем килә әле. На татарском языке у нас сейчас окружающий мир. Татарча безгә 2нче сыйныфта табигать белеме дәресе керә. Авыр, аңлавы кыенрак. Татар теле һәм инглиз теле дәресләре җиңелрәк бирелә. Тырышабыз, үзебез дә бала белән бергә өйрәнәбез. Укучылар кебек үк әти-әниләрнең дә парта артына утыруыннан 2 якта ота. Саф татарча сөйләшүче гаилә тәрбияләнә булып чыга. Мәктәптә укыганны өйдә аралашып ныгытсаң, мөхитне анда да булдырсаң, нәтиҗәсе икеләтә. Әмма һәр гаиләдә моңа җитди карамый. Бездә укучы балаларның 85%-тан артыгы өйдә әти-әниләр белән татарча сөйләшә. Калган проценты инде аның кыенлыклар әти-әниләрнең балалар белән өйдә татарча сөйләшмәве.
Әгәр менә барлык әтиәниләр дә балалар белән өйдә татарча сөйләшсәләр, бик яхшы булыр иде. Сөйләшсә, белемнәрен китап укып ныгытса дип тәстиләр. Туган телдә генә түгел, башка телләрдә дә матур әдәбият укучылар азая. Телнең байлыгы да, әлбәттә, ул әсәрләр аша безгә килә. Матур сүзләр, матур метафоралар, матур сөйләм теле шунда формалаша. Дөрес, иң башта телне әдәби әсәрләр укый алырлык итеп өйрәтү максаты тора. Адымнарга укырга туган телне белүчеләр дә, моның белән мактана алмаучылар да килә. Шуннан чыгып полилингваль, билингваль система буенча өйрәтәләр. Моннан тыш мәктәп белән гаилә арасындагы хезмәттәшлекне җайга салу, дәрестән тыш чараларны көчәйтү турында сүз бара. Дәүләт советында узган очрашуда шул мәсьәләләрне күтәрделәр. Берничә елдан бу проектның уңышы турында нәрсәдән чыгып сөйләрбез? Бәяләү күрсәткечләре бармы? У нас дети, которые изучают, например, татарский язык, как... Бала татар телен, дәүләт теле, туган тел яки чит тел буларак өйрәнәме? Шуннан чыгып, уку дәвамында тел белү дәрәҗәсе катгый рәвештә тикшерелеп тора. Бәяләү системасы бар. Адымнар әлегә Казан белән Алабугада 2 мәктәп буларак эшли. 2024 елга Әлмәт, Ярчаллы, Түбән Камада барлыкка киләчәк. Әмма бүген проблема тирәнрәк. Башка мәктәпләрдә туган телне укыту дәрәҗәсе ни хәлдә? Бу полилингваль мәктәпләр, ул комплекс безнең республика балаларының бик аз өлешен генә үз эченә ала. Безнең 98% балаларыбыз башка мәктәпләрдә белем ала. Татар теле укытучысы да, мәктәп җитәкчелеге дә, мәгариф идарәсе җитәкчеләре дә татар теленең укытылу эчтәлегенә һәм нәтиҗәлегенә җавап тотмыйлар беркем алдында да. Һәм икенче яктан аларга бу бик отышлы, чөнки әти-әниләрнең күбесендә рухи ихтыяҗы юк татар теленә, шуңа күрә алар да аны кирәк санамый. Без моның өчен бик борчылабыз. Маңа дәреслек кенә җитеп бетмәй, маңа дәреслекне язсаң да, нинди генә бүген дәреслек язсаң да, әгәр дә аны җиткерә алмыйча булмаса, әгәр дә аңа ихтыяҗ булмаса, ата-ананың үзаңа булмаса, алар ятачаклар ул дәреслекләре дә һәм башкалары. Бүген республикада татар телен укытучы мөгаллимнәр 5000-нән 3500-га калды. Укытуның дәресләре кимү сәбәпле укытучыларның иң булдыкларын сайлап алу мөмкинлеге булган иде. Шулай булуга карамастан татар телен укытуга мөнәсәбәт уңай якка үзгәрмәде. Әлегә бу уңайдан иң көчле педагогларны туплаган мәктәп булып шул ук адымнар кала. Мондагы коллектив төрле мәктәпләрдән җыелган балаларның туган телдә белем дәрәҗәсе төрле булуын күрә. Әлбәттә, кайбер бала тулайым алганда әзер түгел. Шуңа күрә укытучы дәресне алып барган вакытта 2 телгә дә ничектер дә булса 2 телендә куллана. Әмма ләкин гомумән алганда без инде аларны татар теленнән дә шул класстан тыш чараларда катнаштырып, аларны гомумән алганда татарча укытырлык балалар дәрәҗәсенә чыгарга омтылабыз. Бу очракта директор сөйләм мөхитен булдыру турында әйтә. Уңда да, сулда да татарча сөйләшсәләр, бала сүзләрне исендә калдырырга, шул телдә җавап бирергә өйрәнәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Милли үзаң бездә ничек ярала? Аны саклауда нинди проблемалар бар? Милли мәсьәләдә халкыбызны борчый торган хәбәрләр Россия төбәкләреннән килеп ирешә тора. Әстерханда Габдулла Тукай һәйкәлен пычраттылар. Башкортстанда башкорт теленең төньяк көнбатыш диалектын белү белмәүгә багышланган тест чыгардылар. Аңа шансан шактый гына татар башкортча сөйләшә булып чыга. Гаҗәп бит. Менә шушы шартларда туган телне ничек сакларга? Милли үзаңны югалтмаска. Терәлеп торган күршеләр, тугандаш халыклар үзара дус яши. Әни өчен арада яңа киртәләр куела. Аны кем Без бу хакта тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков белән әңгәмә кордык. Дамир Мәүләвич, 2017 елда татар теле белән килеп чыккан хәлдән соң безнең җәмгыятьтә туган телгә игътибар артты. Әзрәк милли үзаңның көчәюен дә сизәбез. Бу мин беренче чиратта Татарстанны күз алдында тотып әйтәм, Россия төбәкләрендә милли үзаңны саклауда бүген нинди проблемалар бар? Милли аңда үзгәрешләр бар, чынлыкта ул бит татарга китереп типтеләр дигән сүз чынлыкта. Алар уянып киттеләр, йоклап яталар. Шуңа күрә файдасы булды ул яктан. Инде Россия төбәкләрендә билгеле шартлар бер дә гади түгел. Барыбыз да беләбез, читтә яшәгән татарлар арасында бик күп катнаш никахлар. Шуңа күрә анда милли аңны билгеләү авыр. Хәлбуки әтия, әнияга үзенең милләтен сакларга теләсә саклый ала ул вакытта да. Башка проблемалар да бар. Мәсәлән, Астрхан өлкәсендә анда Нугай белән татар арасында шулай ук аерылып бетмәгән төркемнәр бар. Хәлбуки Нугайлар бит инде алар шул ук татарлар. Һәм хәтта Казан татарларына караганда яхшырак татарлар булырга тиеш. Чөнки алар идегәй нәселләре, шин алтын урда татарларының тукымнары. Әмма алар менә киттеләр шундый юлдан, без Нугай, без башка халык дип, һәм Астрхан өлкәсендә 4000-нән артыграк Карагаш Нугайлар барлыкка килде. Алар хәзер бик тырышалар үзләренең санын арттыру өчен андагы электән килгән Астрхан ханлыгы татарларын юрт татарларын да Нугай иттереп күрсәтергә. Инде Себер татарлары мәсьәләсендә әйтмичә булмый, чөнки Себер татарлар арасында да берникадәр төркемнәр бар.
без башка халык вәкилләре дип язылырга уйлаучылар. Ул нидән килеп чыга, кемнәр алар? Аның объектив нигездә юк түгел. Мәсәлән, Себер татарлары традицион хуҗалык алып баралар. Балык таларында җиләк җыялар. Анда теге җирле халык булып язылсаң, алар уйлыйлар безгә шундый мөмкинлекләр күбрәк булыр дип. Мәсәлән, башкасында безнең бик зур проблема бар, татар-башкортның үзара аерылышу проблемасы. Чөнки Көнбатыш һәм Төньяк Башкортстанда гаять таралган катнаш никахлар, һәм инде беркем дә аңламый, кем ул башкорт бу татар микәнлеген. Күрсәткечләр бар, социологларның 40%-тан артыграк гаиләләр Башкортстанның Төньягында һәм Көнбатышында татар башкорт гаиләләре. Шуңа күрә бала теләсә үзен башкорт дип яза, теләсә татар дип яза. Монда шундый ситуация. Аннан соң бит инде тел мәсьәләсендә монда бик четерекле башкортлар әлегә каяндыр истирап чыгардылар, Төньяк Көнбатыш диалект дигән әйберне. Хәлбуки тыңлап карасаган, ул саф татар теле булып чыга. Һәм фәнни күзлектән ул ялгыш карашлар. Менә бу Төньяк Көнбатыш диалект ул мифмы? Аның бит теге объектив нигезе дә бар. Чөнки татар телендә сөйләшә торган башкортлар да бар шундыйда. Аларның кайберләре катнашката тормыйлар. Саф башкорт, әмма аларның бабаларының телләре шундый булган. Ул урта гасырдан килгән тел, татар теле. Дамир Мәмләвич, татар белән башкорт тугандаш халык, безнең уртак тамырларыбыз, уртак тарихыбыз бар. Үз республикаларыбыз, телләребез бик охшаш, иске татар теленнән башланган. Әмма безне кем аерырга, арабызга аңлашылмаучанлык кертелгә тели. Минем күзәтүләр буенча, менә шушындый каршылыкларны китереп чыгаруда федераль кулда хәрәкәт итә, кызганча каршы. Чөнки татарлар таркау булса, ул кемгәдер файдалырак. Мәскәүдә яшәүче күренекле идеологларның берсе, ул традиционалист һәм шовинист Александр Дугинның язган хезмәтләренә берсендә әйтелгән, бөтен көчне куярга кирәк татар белән башкортны берләштермәскә. Берләшсәләр көчле булачаклар һәм безгә куркыныч тудырачаклар дип. Кемнәр кулы белән эшләнә? Ялган тарихчылармы, политтехнологлар кушыла моңа? Сез ничек күрәсез аны? Монда төрле даирәләр катнашалар. Монда сәясәтчеләр дә бар, политтехнологлар да бар һәм кайбер тарихчылар да шул юнәлешкә хезмәт итәләр. Ул бит мәсәлән Себер татарларын аерып чыгару, Астрахан татарларын аерып чыгару мәсьәләсе буенча татарларның үз эченнән чыккан кешеләр хәрәкәт итәләр. Алар я аңламыйча хәрәкәт итәләр, яисә провокациягә бирелеп, яисә кемгәдер хезмәт итүчеләр дә бар араларында. Күреп торабыз, Башкортстанда килеп чыкты шундый шәхесләр, башта татар булып йөрделәр, аннан соң башкорт булып язылып, теге милләтне таркату эшенә керештеләр. Сез менә бу мәсьәләне ничек хәл итә була дип уйлыйсыз? Нинди тәкъдимнәр булырга мөмкин? Мин уйлыйм, бу зур гына агым. Шуңа күрә Татарстан моңар игътибар итәргә тиеш, һәм бу өлкәдә үзенең фикерен әйтергә, һәм гел шул өлкәдә эшләрне эшләргә тиеш, үзебезнең файдага. Аннан соң инде без йоклап ятарга тиеш түгел, политтехнологлар да безнең сүзләрне әйтергә тиешләр. Нишләп алар безнең искә су агызганда без карап торырга тиешбез. Дамир Мәмләвич, бик зур рәхмәт сезгә, кызыклы гына әңгәмә килеп чыкты. Без сезнең белән беренче тапкыр гына очрашмабыз, чөнки сез бүгенге әңгәмәдә алдагы интервьюлар өчен бик күп темалар тәкъдим иттегез. Ярый, амин. Татарның бөеклеге даны 8 кат күкләргә китсен, һәр вакыт бу милләтне Ходаем бәхетле итсен. Нәкъ шундый уйларны күңел түрендә йөртеп, бу арада милләттәшләребез халкыбыз данын ил күләмендә таныта. Җырчы Гөлназ Баддалова Россия каналларының берсендәге тапшыруда катнашып җиңүче була. Татарча КВН лигасы егетләре 100 катнама уенда Александр Гуревичны татарча сөйләшергә өйрәтә. Җырчы Гөлназ Баддалова ТНТ каналындагы иң популяр проектларның берсендә җиңүенә әле дә ышанып бетә алмый. Золото Геленджика проектыннан ул Татарстанга төп приз 1 килограмм алтын алып кайта. Акчалата ул 2 миллион сум дигән сүз. Ул алтынны отсам, мин үземә матур сольный концерт куярдым дип әйттем. Бөтен Рәсәйгә әйттем һәм әлбәттә куям инде хәзер. Җырчы, актриса, педагог, 3 югары белемле татар кызы Золото Геленджика проектында пандемиядә күңелсезләнеп утырганда катнашырга була. Онлайн кастинг узып, диңгез ярына юл тота. Россиянең 85 төбәгеннән килгән 85 катнашучыны узып, ничек беренчелекне яулавын үзе дә аңлата алмый. Кызлар яза, син, Гөлназ, күрсәттең ничек, нинди безнең татар кызлар икән. Алар тыштан бик нәзбирек күренә, җаннары бик көчле. Әйе, шундый без татар кызлары. Сәлам, ТНТ. Я Гульназ Баталова, певица, актриса. Представляю Казань и родной Татарстан. Гульназ Башкортстанда туган, Татарстанда яши. Конкурста да Татарстан данын яклап катнаша. Һәр вакыт мин төрле төбәкләргә барга, җырлап, саматыйларга, мин шундый Татарстанымнан булуын бик горурланам һәм анда әлбәттә мин Татарстан алга дип һәр вакыт кычкырдым, сәлам дип әйттем, гел татарча сөйләштем. Татар малай.
Тагын бер татар малай. Без киттек Мәскәүгә. Пандемия вакытында КВНның татар лигасы егетләре танылган татар блогерлар да вакытны бушка уздырмаган. Җәй аенда алар Мәскәүгә барып Россия каналының 100 катнаму тапшыруында катнашып кайта. А если дословно, не сахарный, не растаешь. Шикәрле түгел. Эремәссең. Программа эфирга 12 декабрь көнне чыга. Анда безнең егетләрне күргәч, бөтен республика халкы шакката. Идеясе Рамил Әгдиевныкы. Татар КВНын җитәкләгән егет без дә катнашырга телибез дип гариза язып җибәрә. 100 катнаму тапшыру, ул минем яраткан тапшыру, КВНнан соң инде әлбәттә. Горурлык хисе тудымы ул вакытта? Әлбәттә, без аңа шуңа күрә бардык да анда. Без үзебездәген яратабыз татар телен, татар КВН уйныйбыз күпме еллар инде. Менә сиңа сүзләр нормальный җыр язында. Алар татар юморын яңа дәрәҗәгә күтәрә. Сәләтле, акыллы, тәртипле буын тәрбияли. Шуңадыр 100 катнаму тапшыруы алып баручысы Александр Гуревич татарлар татар теле белән бик кызыксына. По-татарски как вы изучаете? Ярама, туз салма. Алар уйлагандыр, әйдә шояр, татар КВН сүзе бәлки аларны шиктер кызыксындырган. Аннары бәлки алар интернетка кирип татар телендә караганнардыр, бер нәрсә дә аңламаганнар. Шуңа күрә әйдә әле бу егетләрне чакырып, аларның телен әз генә белеп алыйк дип бәлки шундый уй килгәндер аларга. Дустым Ринат Галиәскәр әйтеп җибәрде, шушы съемкага барасын белгәч, Рәсәй беренче каналына барып, Мәскәүгә барып, татарларга сәлам әйтмәсәң, бару 3 тиен диде ул миңа. Мин әлбәттә инде җай чыкканда гына көттем дә. Барлык татарларга кайнар сәлам. Можно уже было так. Требуется перевод. Всем татарам мира огромный привет. Җиңәр өчен 10 балл җитмәсә дә, алар финалга уза. Һәм Гөлназ Батталова кебек үк татарларның бер кайчанда сынатмавын дәлилли. Татарлыкны яклау ул күренеп китүгә генә бәйле булмасын иде. Шуннан да безнең акыллы милләт, зиһенле милләт икәнлек күрсәтүче шундый фактор булсын иде. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Атнаның гаҗәп хәлләрен юмор хиссе аша гадәттәгечә Данил Сафаров тәкъдим итәр. Кодакны карыйк. Исәнмесез. Париж мэриясын штрафка тартканнар. Битлек кимәгән өчен түгел, каршы тартмаган өчен дә түгел, 2018 елда җитәкчеләр арасында хатын-кызлар күбрәк булганы өчен 90 000 евро мин сиңа әйтим. Безнеңчә 8 миллион сум. Канун буенча җитәкче урында бер җинестәге кешеләр саны 60%-тан артмаска тиеш булган, ә монда 69%-ка кадәр үрчегәннәр. Бездә гадәттә киресенчә, йомшак канафиләрдә күбрәк ир-атлар утыра. Хатын-кызларны исә картинаны бераз бизәп җибәрер өчен генә куялар дигән шик туа хәтта. Куе зәңгәр кәштемнәр арасында сирәк кенә кызыл яки ак төс күренә икән, димәк бу хатын-кыз. Франциядә айрым хуҗалык, шәһәр мэрының бу штрафка ачуы килгән. 90 000-не түләгәч, бөтен хатын-кызлар җыелышып, чекны министрлыкка бергәләп алып барачакбыз дигән ул. Эх, күңелле дә соң Франциядә. Парижны күрәсе һәм просто Парижны күрәсе килә. Бу атнаны Медведев үзенең мемнар сүзлегенә тагын бер әйтем өстәде. Дмитрий Медведев инде бар иде бит шундый президент. Хәтерләмисез, что ли? Все у нас в разнотык диде ул бу атнаны. Шундый сүз бар микәнни? Бар икән. Сүзлектән карадым. Әллә нинди без белмәгән сүзләр белә икән бу каралы? Моңарчы Медведевның менә шушындый әйтемнәре мем булып канат үстергән иде. Правительство нельзя трясти как грушу, яки свобода лучше, чем не свобода. Шундый ачыш мин сиңа әйтим. Но возбуждать-то можно все, что угодно. Ә берсендә булай дигән иде. То, что я говорю, в граните отливается. Ул вакытта президент булып эшли иде. Хәзер бик отливаться итмидер инде. Һәм беренче урында, әлбәттә, менә шушы сүзләре. Просто денег нет. Вы держите здесь, вам всего доброго. Кыскасы, дәфтәрләребезне ачабыз да, Медведев сүзлегенә тагын бер юл өстәп куябыз. В разнотык. В моем доме не выражаться. Яңа елга таба атлыйбыз. Бу атнаны базарлы матакта кыш бабайлар парады узды. Гафу итегез, әмма мин бу видеоны күргәч, иң элек әллә бер хәл булган микән дип куркып куйдым. Районнарда мәш килеп, карсыннары ясыйлар. Үгез елы килә бит, фантазия шул тирәдә бетерелә. Менә Саба районы, бөтен, ничек дип әйтим, нечкәлекләрен туры китереп ясаганнар үгезнең. Ә монысы яшел үзән. 4 метр ярымлы сынны әвәләр өчен 48 КАМАЗ кар кирәк булган имеш. Бу шедеврны яшел үзәнгә ничендер кукмара егетләре ясап биргәннәр. Минем кияү бу, молодец дип язып куйган Инстаграмда бер апа. Менә бит ничек шәп. Халыкка да бүләк, төшчә дә канәгать.
Хәзер кызыклы бер мәгълүмат: Татарстанга кара миләш эзләп килүчеләр арткан. Бездә аны Югары Ослан районы Янбулат хуҗалыгында үстерәләр. Оренбург, Пермь өлкәсе, Мордовия, Мари-Илдан бермә-бер күбрәк сорыйлар икән. Хәзер монда әлеге җимешне җыя торган чор. Салкыннар башлангач, ул бүтән витаминнарын туплап, тагын да файдалырак була. Моңарчы булмаган әлеге ихтыяҗ ни өчен ковид белән бәйле булырга мөмкин? Бу хакта Айгөл Бәдретдинова. Оксан, ты больше меня собрала. Как же ты умудрилась так быстро собрать? Ты медлишь. Филипповлар гаиләсе Югары Ослан районының Заря агрофирмасында инде 3нче ел Чувашиядән килеп эшли. Җәен җир җиләге, кышын кара миләш җыялар. Собирается ягода крупная, с краю они помельче. Самое главное терпение. Монда иң мөһиме сабырлык һәм җитезлек. Хәзер заказлар арта, тагында күбрәк җидерта башладылар. Тәнге 7дән алып кичке 4кә кадәр нә шушылай матур табигатькә хозурланып йөрисең, хәрәкәтләнгәндә. Туңмыйсың да, ашыйсы да килми. Чөнки кара миләшне җыйганда яртысын чиләккә, яртысын нә шушылай кавып барасың. Бик тәмле һәм бик файдалы. Һәм нә шундый зур чиләкне 20 минут эчендә җыеп чыгарга мөмкин. Заря агрофирмасында 150 гектар җирнең 16 гектарына кара миләш утыртылган. Тырышып эшләсәң, көненә 15-16 чиләк җыеп була. 120 сум бер сәгать аларның. Җай кыналар 12-13 сәгать эшләсәләр 1000 ярым инде көненә. Түләү хакы да әйбәт, кара миләш тә күп. Быел 25-30 тонна җыйганнар. Планда 250 тоннага җиткерү, чөнки бу җиләккә сорау бермә-бер арткан. Менә хәзер бу ковид белән дә бәйләнешле әйберләр сез укыганыгыз бардыр, ишеткәнегез бардыр. 97% кадәр менә бу вирусны уничтожает. Шуның өчен хәзер бөтен яклардан киләләр. Оренбург, Пермь якларыннан килеп 400 килограмм алып китәләр. Бу куаклыклардан кара миләш Казан ярминкәләренә дә чыгарыла. Бу отлично җыелган кара миләш менә. Ул тугып та өлгермәгән әле. Туңса да аның белән эри нормальный бер нәрсәсен югатмый ул. Германиянең молекуляр вирусология институтында кара миләшнең ковидка каршы файдасын өйрәнеп, согы коронавирусны 97%-ка җиңә дип тә хәбәр тараттылар. Тик күп кенә Россия галимнәре бу мәгълүматны кире какты. Менә эксперименталь шартларда чыннан да ул ковид вирусын үтергән. Ул эксперименталь лаборатор шартларда. Әмма ничек ул кеше организмда шундый ук эффектлы булырмы, юкмы, анысын әйтеп булмый. Чыннан да ул ковид вирусын үтерә, чөнки аның авыз куратырган шундый матдәләре бар, таннин матдәләре. Ничек кенә булмасын, файдасы күп. Айруча кыйммәтле саналган П витаминына бай ул. Кара миләш холестеринны киметә, кан куйыру дәрәҗәсен яхшырта, антисептик сыйфатлары бар. Тик кызганыч, республикада бу культура киң таралмаган. Безнең промышленный масштабтар шул Заря агрофирмасында, Югары Ослан районында бер җирдә үстерелә, игеләр дип әйтгәндә 16 гектар мәйданда узган ел аның хайраңына уңышлы булган, 40 тоннага якын алар җыеп Мари-Ил республикасына сдавать иткәннәр. Юкса дәүләт ярдәме дә бар. Моңа кадәр кара миләш белән артык кызыксынучы гына булмаган. Әгәр спрос була икән, предложениесе булачак. По крайней мере, 16 гектарда булган менә бу Зарядагы мәйданнарны җыеп бетергән чиракта да ул күпме микътарда сырье продукция дигән. Иң мөһиме кара миләшне яңа елга кадәр җыеп бетерү. Яңа елдан соң аны кышлар ашап бетерә икән. Алар да файдасын күргән ахрысы. Югары Ослан районыннан Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыядинов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Адымнар бүгенгә тәмам. Исән сау булыгыз һәм сакланып йөрегез.